Hayırlı gün, hürmetli bizim подписчикларыбыз, Туган Элләр газетасын яратып укучылар. Менә декабрь ayına da кирдек. Сентябрь ayında biz bir розыгрышны үткәргән идек инде. Ул вакытта biz Туган Элләргә язучылар арасында электр ит тарткычы белән порты уйнаткан идек. Һәм менә вәгъдә иттек яңадан. Бу юлы инде biz подписчикларыбыз арасында алтын кулон белән көмеш брош уйнатачакбыз. Әлеге акциябыз безнең ноябрь ayында барды. 1 ноябрьдән 9 декабрьгә хәтле Туган Элләргә язучылар арасында без кыйммәтле бүләкләр уйнатабыз дип әйттек. Язылучылар квитанцияларын безнең адреска җибәрергә тиешләр иде. Бу Казан шәһәре Декабристлар урамы 2нче йорт буенча хат белән җибәрергә була иде. Һәм безнең WhatsApp номерына да фотога төшереп, яки инде скрин ясап квитанцияларны җибәрергә була иде. Шулай итеп без барлыгы 30 квитанция алдык. Ләкин без бүтән коллектив белән бу квитанциялар күбрәк булыр дип үмитләнгән идек. Чөнки подписканың нәкъ кызган чагы бит. Ләкин инде менә шулай гына булды. Hayırlı булсын. Безнең шуны әйтеп китәсе килә. Безнең акцияның спонсоры Акбарс Холдинг компаниясының генераль директоры һәм республика көрәшчеләренең иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Иван Михайлович Егоров. Без аңа шиксез рәхмәтле. Һәм шулай итеп без розыгрышыбызны башлап җибәрәбез. Әйдәгез, беренче җиңүчегә без алтын кулон бүләк итәбез. Менә шушындай алтын кулонын якынрак китереп күрсәтергә. Менә икенче җиңүчегә без көмеш брош бүләк итәчәкбез. Бик матурлар, бик зәвыклы бүләкләр. Әйдәгез, хәзер беренче җиңүченең кем икәнен билгелибез. Менә шушындай барабанда безнең 30 квитанция. Әйдәгез, мин барабанны әйләндерәм һәм бер квитанцияны тартып чыгарам. Беренче җиңүче була ул. Әйләндерәм. Буталсыннар бүтән квитанциялар. Там карамыйчанда булды менә. Хәзер мин карамыйча гына бер квитанция алам. Кем безнең алтын кулонга лаек булыр икән? Квитанция. Безнең беренче җиңүче Младшина Наталья. Балык Бистәсе районы, село Анатыш, Центральная улица, 2нче йорт дип тора. Котлыйбыз Наталья Младшинаны. Ул бездән алтын кулонга җиңү яулады. Котлыйбыз. Шушында калдырып торам квитанцияны югалтмаска. Хәзер икенче җиңүчене билгелибез. Яңадан искәртеп узам, безнең җиңү квитанциялар 2020 елның 1 һәм 2нче елгына язучылар арасында уйнатыла бу розыгрыш. Әйдәгез, хәзер икенче җиңүче кем булыр? Тагын әйләндерәм барабанны. Әйләндерәм. Буталсын бөтенесе дә. Әйләндереп чыгам. Менә шул хәзер әйдәгез, кулларны булатып куябыз да, кем безнең көмеш брошка лаек булыр икән? Кем көмеш брош кемгә көмеш брош бүләк итербез икән? Әйдәгез, тагын шайтыр белән астан тартып алып чыгарам берне. Хәзер безнең икенче җиңүчебез Фадеева Н.В. Петрящ районы, Кряж-Серде авылы, Советская урамы, 100нче йорт дигән. Якынрак китереп күрсәтегез менә. Менә шушындай безгә электрон формада җибәргән квитанция, шуның өчен карарак кына алар. Безнең Фадеева Нина дип аңлыйм. Ул аңа көмеш брош ләгә. Көмеш брош туган ара язылып, ул көмеш брошлы булды. Җиңүчеләрне котлыйм.
Безнең менә Балык Бистәсе районының Младшина Наталья туган айларга язылып, киләсе ялтыйлыкка язылып, алтын кулон уйнатты. Лаек булды алтын кулонга. Инде Питрәч районыннан Фадиева Нина шулай ук көмеш брошка лаек булды. Мин безнең розыгрышта актив катнашучыларга бик зур рәхмәт әйтәм. Әле киләчәктә дә мондый бәйгеләр, мондый розыгрышлар уздырып торырбыз, Алла бирсә. Катнашыгыз, актив булыгыз. Безнең яңалыкларны Туган айлар сайтыннан, безнең ВКонтакте, Facebook, Одноклассники, Instagram социаль челтәрләреннән укып белеп барыгыз, безгә кушылыгыз һәм иң мөһиме, өйләрегезгә, йортларыгызга Туган айлар газетасын яздырыгыз. Һәр керәшен йортына Туган айлар килсен. Бергә булыйк, бердәм булыйк, тарихыбызны бергә языйк. Рәхмәт барыгызга да.